Алай сөйләгәч. Ни? Нәрсә сөйлим дигән идем әле? Баш эшләми. Напомни. Әгәр концерт сөйлисең бит син. Инде әле дә концерт сөйләдең. Тагын концерт сөйлисең, кем концертын сөйлисең? Айдар абыйның, ни, Айдар абый Галимовның концертына барган идем. Ни, аны ике көн булды, икеме, өчме, да, Казанда. Ни, шундый душевный концерт Айдар абыйның вообще шундый ул простой инде. Ни, теге пипитрын да үзе алып килә, аны бит инде ни кешегә дә әйтеп була. Без ни нәрсә икәү утыра идек. Уйладык инде, ни ди ул да әйтә, мин дә. Мәйтәм, безгә әйткән булса, без матур киенеп, ул пипитрны үзебез дә алып килгән булыр идек янына. Нәрсәгә үзен итеп йөри инде диеп. Хәзер йырлый бит инде шулай, йырлый. Бер әби менә ни чәчәк тотып. Шундый чәчәкләр астырымы ул шундый ни, күп ниле. Хәзер Айдар абый күрмәде дә аның килгән. Болай итеп җибәрде малай. Мондарак килеп утыр әле. Мин аңламадым. Болай итеп җибәрде, бу кулы белән җибәрде бит ул. Я Алла. Теге әбинең чәчәкләре очып та китте, Айдар абый әйтә. Менә салют та булды ди. Бәгырем, әбинең кәефе төшкәндер инде. Белмим, күрмәдем. Ни артык, ни күрмәдем аның кәефен. Син бит хәзер яхшы күрәсең. Юк, аның эри анарга карамадым, салют анда булды бит. Ни, кочаклады инде. Сиңа концерт ошады инде. Да, кочаклады инде шулай, кочаклады. Миңа костюмнар ошады аның. Ул бик современный киенгән име? Соңгы бит не костюм вообще шикарный иде. Вообще молодец. Бер картаймый кеше молодец. Әле без аның белән бер нигә дә бардык недавно Уфага, бер машинада. Син дә бардың түгелме анда? Анда да исләрем китеп шаклар катып бардым инде. Ничек шуның хәтле популярлык, ничек шуның хәтле популяр булып, зур дәрәҗәдә булып, кеше булып кала алган артист искиткеч. Бик простой инде, бик тыйнак, бик гади инде. Бер тамчы мин-минлек юк, мәйтәм. Бөтенебезгә Бөтенебезгә үрнәк алырдай кеше эстрадада. Искиткеч. Ничә ел бит инде ул эстрадада, әйме? Бөтен кешене бер тигез күреп сөйләшә. Рәхмәт аңа менә шундый пример күрсәткән өчен. Я так сильно задумалась, дип әйтим әле ул встречадан соң. Искиткеч. Соклангыч кеше.